Россия төбәкләрендә эшләүче милли мөхтәриятләргә җирле бюджеттан акчалата ярдәм булырга тиеш. Бу мәсьәләне Пермь шәһәрендә федераль татар милли мәдәни мөхтәриятенең чираттагы утырышында катнашучылар кабат күтәреп чыкты. Чөнки бүгенге шартларда мөхтәриятләр мәгарифне, мәдәниятне генә түгел, милли үзенчәлекләрне саклауда, газета чыгару, телевизион тапшырулар әзерләүдә, китаплар бастыруда зур активлык күрсәтәләр. Шул ук вакытта алар җирле хакимият органнары оештырган һәр төрле социаль акцияларда катнашалар, хәйриячелек белән дә шөгыльләнәләр. Бу уңай эшләрнең барысы хакында Рамис Сафин сөйләр. Узган гасырның 90-нчы елларында илебездә яңа үзгәрешләр чорында милли үзаң үсә башлагач, Пермь татарлары беренчеләрдән булып автономия оештыралар. Балалар бакчаларында милли төркемнәр ачып, мәктәпләрдә татар теле укытуны җайга салалар. Пермьләр шәһәрдә татар төркемнәре булган балалар бакчасы булдыруны үзләренә беренче чираттагы бурыч итеп куялар. Быел алар Шулпан дигән бакчаның 25 еллыгын билгеләп узганнар. Хәзер монда чирек гасыр элек йөргән балалар инде үз табыйларын алып киләләр. Хәзер менә килә балалар бакчасына 4нче буын. Көннең икенче ярсында автономия утырышында да сүз башлыша өлкә үзәкләрендә һәм татарлар күмәкләшеп яшәүче 5 шәһәрләрдә балалар бакчалары ачу, мәктәпләргә этно-мәдәни компонентны кертү буенча эшне җанландыру турында барды. Бу тармакта урыннарда да проблемалар байтак. Бездә Якшанда мәктәпләре күп эшли. Һәм аларга кирәк балалар чагына аңлата торган җиңел дәреслек булмаса да шундый ярдәмлекләр. Тверь өлкәсендә татарлар әллә ни күп түгел, ни бары 6000-га якын. Шулай да бердән булып зур эшләр башкаралар. Тырышабыз уздырырга Сабантуй, төрле бәйрәмләр уздырабыз дигән менә татарской кухняда уздырдык на бу ел. Новосибирск шәһәрендә күптән хәл ителмәгән проблеманы шишкәннәр. Татар мәдәният үзәге ачу өчен бина бирелгән. Сейчас делаем ремонт. Спасибо, конечно, Республике Татарстан, который нас финансирует, и плюс правительство Тверской области. На следующий год Татарскому культурному центру, оно государственное учреждение, будет 30 лет. И полностью вот это здание будет принадлежать татарскому государственному учреждению. Мәскәү шәһәренең Асадуллаевлар йортында урнашкан татар милли мәдәни үзәге тирәсендәге ыгы-зыгы айлар түгел, еллар дәвамында барды. Ниһаять, 22 октябрьдә арбитраж суд үз карарын чыгарды. Заключено мировое соглашение между региональной общественной организацией Татарской национальной культурной автономии города Москвы и названо федеральным государственным бюджетным учреждением. В соответствии с этим мировым соглашением статус-кво сохраняется. Дом Татарский культурный центр остается за татарами города Москвы. Төбәкләрдә эшләүче милли автономияләргә җирле бюджеттан финанс ярдәме кирәклеге турында да сүз күптән сөйләнә. Ләкин ул ярдәмне күпчелек төбәкләр грантларга гына кайтарып кала. Шулай да турыдан-туры субсидия алучы автономияләр дә юк түгел. Төмән белән Пермь шундыйлардан. Каждый год правительство Пермского, администрация губернатора Пермского края нам выделяет субсидию. Выделяет более миллиона рублей. Төбәкнең Барда районында халыкның 95%-ын татар башкортлар тәшкил итә. Районда 33 мәхәллә исәпләнә, шуның 3-се район үзәгендә. Монда яшәүчеләр өчен 4000-нән артык тираж белән 80 еллык тарихы булган Таң исемле газетада чыга. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар, эфирда Толбыйлары. Киләсе минутларда сезне район хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы көтә, тапшырдым төп темалары. Районның Толбыйлары дип аталган үз телевидениесе бар. Ул атнасына 4 сәгать 1994 елдан бирле эфирга чыга. Бүген анда район бюджетының хисабына 16 кеше хезмәт итә. Тагын шунсы да игътибарга лаек. Монда татар авыл исемнәре рус һәм татар телләренә туры тәрҗемә ителми. Мисал өчен, Бакча авыл, Чалково, Түбән авыл, Ишимово, Бай авыл, Кузимярово дип йөртелә. Район үзәге Барда исеменең дә килеп чыгышы шактый кызыклы. Риваят булайрак. Безнең халык бит һәр вакыт мал карарга яраткан, казлар асрарга яраткан. Менә яз җитсә, каз бәбкәләре чыгалар. Каз бәбкәләрен елга буена алып барып, яшел үләндә инде ашаталар. Менә бит тик тормый ул казлар. Алар суга төшәләр. Һәм бер көнне хуҗаның казлары елга буенча Казмакты елгасы, Казымакты елгасы буенча агып киткәннәр. Бу хатын җыллап инде йөгерәди. Казымакты. Икенче ярда инде уң як ярда кычкырып, нәрсә? Нимә? Бар да акты менә.
Bütünüsü de aktımı. Әйе, бүтінсі. Бардақты. Менен шундан енді. Бардаға барғаш, барда түбәтәйләрен чигүчеләрне күрми китү дөрес булмас иде. Башкорт йортасына ышанып тегелгән түбәтәйләрне Әлфинә ханым 6 елдан бирле тегә һәм чигә. Biz күбрәге чулпаннар алабыз. Монысы менә гусины йыллап китеп атыйбыз инде. Гусины йыллап ки. Безнеке бит эмблема каз. Шуңа казның тәпие формасында итеп алабыз инде. Пермь краенда татар телен өйрәтүче 100-гә якын мәктәп бар. Анда эшләүче укытучылар бүген барысы да бер залга җыелып, мәктәпләрдә татар теленә урын калмавына борчылулар хакында сөйләделәр. Гаиләгә генә сылтама ясап, менә гаиләдә сакланырга тиеш. Ул җөмлә дөрес түгел. Әгәр дә дәүләт тарафыннан, әгәр дә чынлыкта да шартлар тудырыла икән системалы рәвештә, балалар бакчасы, мәктәп, университет һәм гомумән социаль, икътисади күренештә гаиләдә дә татарча сөйләшә башлаячак. Укытучыларның зур җыены кысаларында Арча районы мәгариф идарәсе Барда районы белән үзара хезмәттәшлек итү турында килешүне дә имзаладылар. Пермь краеннан Рамис Сафин, татарлар.